TV. Selam dostlarım. Sizning ekranlarda biz İlsur ham Gülnaz Sharipjanovlar. Hem top klip topşuruğu. Her kişinin turmuşu türlüden türlü xatirelerge boy. Lekin biz bugün bari yoqti xatirelerini gine eske alabız. Siz hazırmı? Hazır bolsagız, başlayız. Kızganmış. Kızganish albatta. Biz bit bugün yoqti xatirelerini gine eske alırga dep söyleshgan edik. Anысы şulay. Lekin biz alдағы jirşimiz bilen bugün sobulaşabız. Dostum, biz sana alдағы turmuş yolunun bar yoqti xatirelerden gine turuğunu tileybiz. Hem klibini qarab uzatabız. Bu dünyada bir sene tügel, seni yaratuşum minde var. Tek mingine tügel, dağın birem, sen yaratkan kişi ol da var. Onun için belki seni tügel, başkanı suyu şadlıqdır. Sen eytesin meni artık disin, emin eytem onu artık deyim. Bu mehabet köpten tanış bulgan, Qaidəni qamanı qabatlay. Özü yaratmağın seni siye, seni yaratkan seni yaratmay. Bu mehabet köpten tanış bulgan, Qaidəni qamanı qabatlay. Özün yaratmağın seni siye, sen yaratkan seni yaratmay. Kim ekan ol? Bizning eng baxtli yulduzimiz. Sen otnabızның premierası turundamı? Albatta. Hazır bir gəlep aşıqlarбыз. Yılamimda, könülemimde, şenki suyuve mütte. Geri qayt dip de yalvarmayım, bitti barısı, bitti. Bir nişledir halim yok, hislerim yanı bitti. Tukta, kalalmadım, gitti mehabet, gitti. Bir nişledir halim yok, hislerim yanı bitti. Tukta, kalalmadım, gitti mehabet, gitti. Kim gayipli bir kim tügel, şın bulmağan bu suyu, diren bulmağan hislerine gerek mi suyu diyor. Bir nişledim halim yok, hislerim yanı bitti. Tukta, kalalmadım, gitti mehabet, gitti. Bir nişledim halim yok, hislerim yanı bitti. Tukta, kalalmadım, gitti mehabet, gitti. Sataşmıkta Kirek mi sırav cevap Sen bugünden irekli kış Sen hazır minnen azar Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tukta kalalmadım Gitti mehabet gitti Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti
Чиратта Галиевлар гаиләсе. Бәхетле барыбыз хатирәләр белән моңаймый. Алар бүген һәм хәзер яшәргә кирәк дип саный. Һәм син минем сулышым дип җырлыйлар. Истә калдыргансың җырларын. Nurlu yüzlerinden, nazlı sözlerinden akıllımdan yazama көрәмісің? Ярсу йөрәгемне, тормыш елларымны, бар дөньямны нурга күмәсен. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш үрәгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш үрәгем. Dünya матур ямеле, син булганга җаным, сине генә өзелеп сөйгәнгә. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш үрәгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш үрәгем. Мин бәхетле бәгърем, син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерле. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерне. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш үрәгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш үрәгем. güzelim матурым, Көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш үрәгем. TMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтеннән булып беләсең киләме? Алайса, безгә кушыл. Instagram, ВКонтакте, YouTube рәсми сайт. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып, билетлар ыт. Экраннарыбызда талантлы, моңлы җырчыларыбыз топ-клип хит парадын дәвам итә.
Чираттагы бәби тапкан һәр хатын-кыз онытылмаслык хатирәсен балалары белән бәйли әлбәттә. Зиянгировларның да 3нче балаларын беренче мәртәбә кулга алу мизгелләре әле дә күз алларында тора. Иң якты хатирә әлбәттә балачак хатирәсе диләр алар. Болыннарда уйнап, чәчәкләр, җиләкләр җыйган чаклар, Эх, гамсыз чаклар бит ул. рәхәт чаклар. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Дигез, сез бүгін кішкене қызны янгыннан құтқардыңыз. Сіз бүгінгі күннің геройы? Мен өзімні енді герой деп санамас едім. Чөнки біз бір қызны құтқардық, ләкин қалған исән қалушылар турында әлегә мәгълүмат юк. Тәкъдиргә ни язган, беләдер бер Аллам. Бәхетләр өелеп, көтсеннәр гел алда. Фәрештә канатын җәйсен юлыбызга, гамәленең яхшысы килсен алдыбызга. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Алдагы җырчыбызның иң якты хатирәсе университетта укыган студент еллары. Тулай торакта бер бүлмәдән икенче бүлмәгә кунакка йөрүләр. Уник сәхнәсендә концертлар оештыру, дуслар белән очрашулар, таңга кадәр йокламыйча сөйләшеп чыгулар. Санап китсәң, бихисап вакыт кирәк булыр. Нәкъ менә студент чакларында гомерлек бәхетен очраткан һәм иң күңелле хатирәсе булып күңеленә уелып калган.
Kuşlar davuşunda Zatlı bir mon qanat qog'ishında Alla senden birer haber mikan Ko'nglimning sihri qo'lin shitkan Hissatan ming jillar davuşunda Hissatan ming tonglar boqishunda Ko'rib qoldim o'shan ko'zlaringni Hissatali senda so'zlaringni Hissatan ming gullar pishildadi Jillar ko'di qora bulutlarni Quyosh chiqdi sening yuzing kabi Shul jilidan kiyingan bitimari Hissatan ming jillar davuşunda Hissatan ming tonglar boqishunda Ko'rib qoldim o'shan ko'zlaringni Hissatali senda so'zlaringni Hissatan ming yomg'ir tovushunda O'shadim men seni borasini Yurak tepdi shig'ar bo'lib yursin Hislar turadi ugalarga toshib Hissatan ming jillar davuşunda Hissatan ming tonglar boqishunda Ko'rib qoldim o'shan ko'zlaringni Hissatali senda so'zlaringni Hissatan ming jillar davuşunda Hissatan ming tonglar boqishunda Ko'rib qoldim o'shan ko'zlaringni Hissatali senda so'zlaringni Hissatan ming jillar davuşunda Hissatan ming tonglar boqishunda Ko'rib qoldim o'shan ko'zlaringni Hissatali senda so'zlaringni Достар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен TMTV каналының рәсми сайтында тавыш бирергә мөмкин. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Махмутова, жай бітәбит, клипті шәресі бар. Сен вообще нормальный кіші ме? Сен вақытның көп ме екенін білесің ме? Ертеңгі сағат 4. Махмутова, жай бітәбит. Білесің, менің клип шондай болырға тиіш. Şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine para, senin bilen kavuştuk. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına. Здравия желаю, ГАИ города. Почему так громко? Нарушаем 5 утра. Көңілдеме? Камеру убери. Давай громче. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına. Клипларны олай қазір түсірмейді. Клиплар креативный болырға тиіш, спортивный. Клиптан шок болырға тиіш. Жарар? Şiyelik'e kıyaş düşen, sibi baltık nurları. Ömürde de min onu
YouTube? Şermiş. Вообще не то. Sana gül yarab bulmaya indi. Потому что senin идеяларың шишә түгел. Nişeyi şartı bilindi. Şiyaliktere kadımızga Şiyalikte kuvandı Kızıl şiyelerini sanap Biz bir gelip yuvandık İrimler şiye gibi Balık hem tatlığından Senin aşağı şandın min Mehbet saflığından İrimler şiye gibi Balık hem tatlığından Senin aşağı şandın min Mehbet saflığından Анда КамАЗ келді, шия білән. Точно, benim klip Şia turunda bir. Шиялар білән. Балада яра! Кто заказывал Шияна? Заходи. И вишенка на торт. Рахим и Тегис. Мы пришли. İrinlerin şiye gibi Balık hem tatlığından Seni aşağı şandın min Mehbet saflığına İrinlerin şiye gibi Balık hem tatlığından Seni aşağı şandın min Mehbet saflığına Seni aşağı şandın min Mehbet saflığına Анастасия Макарова кичкене чагында туган апалары һәм абыйлары белән ялларын гелдәү әниләре һәм дәү әтиләре белән уйнап көлеп, җырлап үткәргән. Мондый бәхет һәр балага да тими. Кызганыч, якыннарыгызның кадерен белеп яшәгез. Ә без Анастасияның үзен бирегә чакырабыз. Сақына қалдым Жәге жел тоздырған шашыңа Хисләргә байырып өлгердем Бу юлы түгелмә шашылма Жаныма қағылып яңадан қабылып Табылдым дегенде юғалдым Йөрәккә байырып, сағыштан байығып Дөньяның шиденә юл алдым Дөньяның шиденә юл алдым Сақына әндәштем Сүзләрдән әрнүгә бір тұтам Әйтелми қалғаны мәңгілік Мин сине һаманда яратам Жаныма қағылып, яңадан қабынып Табылдым дегенде юғалдым Йөрәккә байырып, сағыштан байығып Дөньяның
Инзираның иң якты хатирәсе ул әлбәттә бала чакта җәй көне, каникул вакытында әби бабайлары янында авылда яту булган. Бөтен туганнар кайтып җыелалар иде. Шул хәтле якты, рәхәт хатирә ул. Хәзер инде авылда беркем дә яшәми. Кызганыч, шушы матур чаклар, авыл исләре, ямьле ишек аллары, пешән, көтү, иртәнге әтәш кычкыруы якты хатирә булып кына калды ди ул. Моңайма Инзира, иң мөһиме бу мизгелләр синең күңелеңдә әле дә яши һәм җаныңны җылыта. Ниһаять туган илемә кайтып җиттем. Монда шул хәтлем рәхәт. Минем хәлләрем бик яхшы, үзең ни хәлдә? Хәзер 1 минут көтеп тор. Азиз Ахметов, без бит синең белән бер мәктәптә укыдык. 7 эшләргә өйдә киттек ял итәргә. Hey, bir егет бар, сөйлейм мен шул хакта. Шул шибәрне күреп мин булдым да хаста. Яныма килеп кызыклар сөйли туктамый да. Һәм миңа яратам дип әйтергә уйламый да. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Димә, яратам да димә, әйтмә. Синнән башка матурлар бар хәтта күктә. Шулардан берсе миңа, син бәхетле бул. Сүзләрем яхшылыкка һәркемгә ачык юл. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Нишлисең син монда? Нишләп төшәсең мине гашыкмады? Ильяс, Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Топ-клип тапшыруын Айдар абый Тимирбаев дәвам итә. Хәтеренә уелып калганы беренче улын кулга алган мизгелләре икән. Гомерендә бер тапкыр да татып карамаган бәхетле рәхәт тойгы булган ул. Ә менә үзе Айдар абый һәр вакыттагыча лидерлар исемлегендә. Котлыйбыз һәм карыйбыз.
Яшьләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештіріп қалды икебезне бары бір генә. Син кайларда жаным, гомер үткән сайын сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда жаным, гомер үткән сайын сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды. Күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда жаным, гомер үткән сайын сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел синең янда йөри адашып. Син кайларда жаным, гомер үткән сайын сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда жаным, гомер үткән сайын сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Раяз үрнәк әти буларак бәхетне балаларыннан күрә. Иң бәхетле мизгеле исә беренче баласын, кызын кулга алу мизгеле дип саный. Афәрин. Алга таба да балаларны сөендереп, күңелләрен күреп торсын. Yaratудан янып беткән көннәр, калсалар да күптән үткәндә. Бер кайтырсың кебек мин өзелеп, сине һаман сагынып көткәндә. Син оныттың микән әллә мине? Йөрәгемдә һаман янган ут. Язын кышлар кайта туган якка. Синнән генә нитек хәбәр юк. Син оныттың микән
Yazın kışlar kayta tuğan yakka Senden güneniktir haber yok Ötkenlerge geri kaytıp bulmay Özgerdikler bulmay yazmışını Tiksin gene taratırsın kibik Canım tulu sarı sağışlı Seni unuttum iken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Seni unuttum iken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Birge ötken ömürlerini bağırlap İzlep yürüyüm yaşlı gözleri Seni unuttum iken ellemine Seni kötüp daldı gözlerim Seni unuttum iken ellemine Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Seni unuttum iken ellemine Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Yazın kışlar kayta tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Sinen geneniktir haber yok Her хатын кыз өчен сез озакламый әни буласыз дигән яңалык үзе бер яхшы хатирә. Һәм Айлинның ул хатирәсе 3 тапкыр кабатланган. Инде беренче тапкыр яңа тапкан балаңны кулга алу мөгъҗизаларның мөгъҗизасы инде сөйләп тә торасы юк. Экраннарыбызда гүзәлләрнең гүзәле Айлин. Көлт-көлт сәгатьнең телләре Саный мизгелләрне
ынтыласым килә бер генәм Эрет назлы куеныңда Кайнар кочагыңда Сөю шагында Иркәләп Җанкаем икәсин һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Җанкаем икәсин һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Җанкаем икәсин һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Җанкаем икәсин һәм мин Онытырбыз дөньяларны Беркая сине җибәрмим Ашыктырмыйк вакытларны Илдарның да күпчелек артистларның кебек беренче улы тууы исә калган. 27 август иртән тормыш иптәшем Чулпанны хастаханәгә алып бардым. Врачлар Бүген табачак. Ләкин кичкә генә шуңа игезгә кайтып торыгыз дип борып кайтарып җибәрделәр. Минем ул көнне Әлмәткә юбилей үткәрергә барасы бар иде. Киттем инде, хатынның бер үзен калдырып. Юбилейның беренче бүлеге тамамлагач, Чулпан шалтырата. Башланды! Мин тиз генә дус егеткә шалтыраттым да, ул Чулпанны шифаханәгә илтеп куйды. Чулпанны алып кирип киткәннәренә 3 сәгать вакыт узды, ләкин бер хәбәр дә юк. Минем бу кадәр борчылганым юк иде. Бары берничә сәгатьтән соң улымның якты дөньяга тууы турында хәбәр килде. Һәм барысы да әкияттәге сыман уңышлы тәмамланды. Сиңа багышладым, гашыйк итте сихри карашларың. Чәчәк бәйләннәре кулларыны да, мәңгелеккә минеке булган. Калганнарның яннарына килмә, килмә син. Яратам дип йөрмә, йөрмә син. Сине ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бар мин. Калганнарның яннарына килмә, килмә син.
балқый аяз минем күгем, янарымда сен булганга бүген. Синең яннан һич китәсем килми, шушыл бәхет түгелме? Калганнарның яннарына килмә, килмәсин. Ярадам дип йөрмә, йөрмәсин. Сине ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Сине ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Узган елны апрель азагында нәкъ Эльвираның туган көнендә Флоренция шәһәренең иң биек ресторанында тормыш иптәше аңа тәкъдим ясаган. Һәм нәкъ менә шушы мизгел иң бәхетле мизгел булып күңеленә кирип калган. Да, малай. Менә ичмасам кешеләр романтик була белә. Булмады инде.
Илсур, син безнең туйны хәтерлисеңме? Әлбәттә хәтерлим. Үзеңнең ничек тәкъдим ясаганыңны хәтерлисеңме? Юк, хәтерләмим. Чөнки тәкъдимне миңа син ясадың. Бер сүз белән әйткәндә, аңламый да калдым. Шалт-шулт эләктердең дә куйдың. Аллага шөкер дигән. Иң мөһиме, мәхәббәтебезнең җимешләре үсеп килә. Аллага шөкер. Нәрсәдер оныттым. Мине поезд bir сәгатьтән. Съемкаларны бүген кич башлыйлар. Перловка. Перловка холодильникта. В смысле? Син шундый игътибарсыз, Илсур. Мин сиңа одна буе сөйләдем. Галия абаны съемкалары дип. Тәртипле бул, яме? Пока. Мин вообще-то Перловка турында. Йөрәгемнең кайнарлыгын бүлеп бирәм бүген сиңа да. Төссіз булган яшәүләрен синнән башка дөньяда. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Йөрәгемнең саф хисләрен кабул ит син таплама. Чәчкәләрнең бәйләмнәрен кабул ит син ташлама. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Бер-беребезсез булмый. Яратам дип дәшүләрен түгел һич тә башкага. Шын мәхәббәт кичергәннәр барыберне ярата. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка, йолдызлар да башка, синнән башка, ай да башка. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, Синнән башка булмый.
Сеннен башка минде башка, миннен башка синде башка, бер-беребезсиз буламай. Снято! Егетлер, кызлар, зур рахмет барызга да. Пока-пока. Пока-пока. Узган атнаның премьерасын тагын бер искә төшерергә тәкъдим итәбез. Игътибар белән карыйбыз. Үпкәләмә авыр сүзләр әйттең дип, Назлыгын әйтергә дә була бит. туры сүзне җаным дөрес аңла син. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайда соң? Үпкәлим шул аңла инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җуйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк. Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе, үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма. Бик яратып сиңа гашык булганга, гелеп-гелеп сабырлыкны сынама. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах.
Шушы мизгилләрдә топ клип тапшыру ахырына якынлаша. Сезнең белән бүген булдык без Гөлназ, Илсур Шәрифҗановлар. Тормышыгыз яктыдан якты һәм истә кала торган мизгелләргә бай булсын. Якын кешеләрегез яныгызда булсын. Яратып, яратылып, тормышның татлы тәмен тоеп яшәргә язсын. Иң мөһиме, Ходай исәнлектән аермасын. Һәм топ клип тапшыруын гомерлек итсен. Пока-пока.